Исәннәрмесез, саулармысыз? Әйтче тәкъдим итә үзенең тагын бер проектын, тагын бер казанышын, менә шушындый хикмәтле банка. Моның эчендә нәрсә бар дисәгез, 58 хат теләк. Монда төрле юнәлештәге теләкләр бар. Мәхәббәткә кагыла торганы да рухи байлык дисеңме, матди байлык, әйтик, якты хыялларың юлдаш булсын дигәне бар. Өеңдәге иң усал җан иясе кактус кына булсын. Кайнар, һич тә булмаса суылмаган чәйләр эчеп яшә. Һәр теләгең кабул булсын. Өеңдә сине кайнар ичпишмак һәм җылы кочак белән көтүче кешең булсын. Сайрар кошлар синең өчен генә багышласын иде көйләрен, күңелеңә иман нуры иңсен, мунчада арканы шабарлык кешең булсын. Менә мондый банкалар, алар ике рәвештә тәкъдим ителә. Берсенең язулары тулысынча кызыл төстә, икенчесенең язулары төрле төстә. Алар төсләр шулай аерыла. Менә монысында мәсәлән яшел төс, оранжевый төс, мин аны җирән дип инде, аның күп төрле вариантлары бар татар телендә, һәм кызыл төс. Әле өстәвенә шушы һәр банкада 3 сагыз бар, love is буйны балачактан калган. Буларны Озоннан алырга була. Кызыл төстәгесендә, төрле төстәгесендә алар инде сатуга менә якын арада чыгарга тиеш. Әле өстәвенә һәр банкның открыткасы да бар. Шулар төрле эчтәлектәге, әйтик менә монысында ак бәхетләр, зур шатлыклар дигән матур теләкләр белән. Әгәр дә яңа елга нинди бүләк алырга белмисез икән, менә бу менә дигән яңа елга бүләк. Яңа ел үткәч тә әле тагын безне яңадан-яңа бәйрәмнәр көтә. 14 февраль, 23 февраль, 8 март. Гомумән, әгәр дә бернинди сәбәп булмаса да, якын кешене сөендереп дисәгез, менә шушындый 58 теләк язылган банка көненә иртәгезне шушы теләктән башласагыз, көнен буена җитәрлек менә дигән позитив, кәеф булачак, чөнки монда бернинди негатив юк, монда бары тик позитив. Һәм шул рәвешле көненә берешәр чыгарсагыз, 2 айга җитәчәк. Әгәр дә көненә 2шәрне чыгарсагыз, димәк 1 айга җитәчәк. Шуңа күрә Озонга рәхим итегез. Сорауларыгыз бар икән, языгыз.